Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәр мэры белән туры линия Наил Мәхдиев Челнинский известия газетасы редакциясендә булды һәм Чаллы халкының сорауларына җавап бирде. Фатирларда салкын, түшәмнән штукатурка кыйыла. 40 ел капиталь ремонт булмаган 51,01 йортында яшәүчеләр идарәче компаниyaдан торакларын тәртипкә китерүне сорый. 5 яшьлек шәһәрдәшебезнең хыялы тормышка ашты. Депутатлар теләкләр чыршысы хәйрия акциясендә катнаша. Алданған өлешеләр проблемасы этләрне урамда йөртү, җәмәгать транспорты йөреше һәм башкалар. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев һәм коллегаларыбыз Челнинский известия газетасы белән берлектә оештырган туры элемтә вакытында бу һәм башка темалар хакында сөйләште. Турыдан-туры элемтә газета укучыларда һәм шәһәрдәшләрдә зур кызыксыну уятты. 1 сагать дәвамында алар шәһәр башлыгына сораулар бирделәр. Мэр нинди җавап кайтарды соң? Алдагы сюжетта. Слушаю вас. 65-нче комплексның алдынгылар өлешчеләре турындагы мәсьәлә шәһәр мэрына еш бирелә торган сораулар арасында иң популяры. Шәһәрдәшләр Наил Мәхдиевтан проблемалары кайчан хәл ителәчәк дип сорады. Мэр мәсьәләнең акрынлап хәл ителүе турында әйтте. Хәзерге вакытта шәһәрдә элекеге намуссыз төзүчеләрнең кулыннан тагын 200-дән артык зыян күрүче бар. Чистый обман этих дольщиков. С какого года у вас эта история? С 12-го года мы уже. С 12-го года. Да. Понятно. Но потерпите еще немножко. Мы в 2020 году обязательно решим эту проблему. У нас в этом никаких сомнений нету. Ладно? Спасибо большое, что... Да. Мы этой проблемой занимаемся, мы ее решим. Шулай ук җәмәгать транспорты хәрәкәтен оештыру һәм этләрне йөртү өчен шартлар тудыру буенча берничә сорау яңгырады. Шәһәрдәшләр фикеренчә 27-нче комплекста этләр өчен бер махсус майданчык бар, әмма ул гына җитми. Шулай ук шәһәрдәшләр торак йортларда алкоголь кибетләренең урнашуы да борчуга сала. Государственная алкогольная инспекция даже по республике Татарстан все свои действия по выдаче лицензий на торговлю алкоголем не согласовывает с местными органами власти, с муниципалитетом. Закон, к сожалению, вот такой, и мы, безусловно, с этим согласиться не можем. Берәүләр тукталышларны сүтүдән канәгать түгел булса, икенчеләре имин шәһәр системасы эшендә үз хезмәтләрен тәкъдим итте. Кемдер балалар өчен ишек алдында кардан тау ясарга кирәклеге турында әйтте. Туры элемтә вакытында шәһәр мэрына 30-га якын сорау килде. Каралмаган сораулар эшкәртеләчәк, якын аралда шәһәрдәшләр аларга җавап алачак дип вәгъдә итте Наил Мәхдиев. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәр мэры моннан 2 көн алдан 42-нче мәктәптә йомгаклау матбугат конференциясын үткәрде. Наил Мәхдиев 2 сагать ярым барган очрашуда журналистларның сорауларына җавап бирде. 2019 елда шәһәрдә бик күп социаль объектлар төзелә башлаган, яңа бассейн, онкология диспансеры, Татар драма театрының булачак бинасын төзекләндерү башланды. Төгәлләнгән объектларның берсе автостанция районында җир асты кичүе. Бу проектны шәһәр 40 ел көтте. Тагын бер җир асты кичүен педагогия институты тукталышында төзергә ниятлиләр. 2019 елның икътисади күрсәткечләре бюджет буенча тулысынча үтәлгән. Монда кече һәм урта бизнес, шулай ук социаль икътисади үсеш территориясе әһәмиятле роль уйный. 32% налоговой базы местного бюджета формирует предприятие малого бизнеса. В валовом территориальном продукте доля малого бизнеса достигла 34%. Таких показателей немного у муниципалитетов Российской Федерации. 2020 елда Чаллыда 2 боз аренасы һәм ясалма катламлы зур ябык футбол манежы төзелергә тиеш. Шулай ук җиңүнең 40 еллыгы проспектындагы автобусларны яңа елдан сынау режимында җибәрү күз алдында тотыла. Матбугат конференциясында парковка урыннары җитмәү проблемасы, гаражларны сүтү, Москва проспектын дәвам итү, яңа трамвай тармагын төзү кебек мәсьәләләр күтәрелде. Әңгәмә ахырында Наил Мәхдиев бөтен шәһәрдәшләргә нык гаилә булырга, 2020 елда Яр Чаллы шәһәренең үсеше өчен бергәләп эшләргә дигән теләкләрен җиткерде. Фатирларда салкын, инде күптәннән ремонт юк. Телекомпанияның кайнар элемтәсенә 51-нче комплекста эшләүчеләр шундый хәбәр калдырган. Алар идарәче компания эшчәнлегеннән канәгать түгел. Шәһәрдәшләр торакчылардан ниһаять аларның проблемаларына игътибар итүләрен сорый. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә.
Бу подъездда инде 40 елга якын капиталь ремонт юк. Стеналарда буяулар купкан, түшемнен акбур кыйла, түбеден су үтә. Подъездда иске агач тәрәзәләр урнаштырылган. 5101 йортының 40-нчы подъездында яшәүчеләрнең сүзләренә караганда, алар стеналарны буяуны, ишекләрне алыштыруны сорап, берничә тапкыр идарәче компанияга гаризалар калдырган, әмма нәтиҗәсе юк. Йортта яшәүчеләр үз фатирларында ремонт ясаудан курка. Түбеден су үткәч, бойлар куба, штукатурка кыйла. 82 года юкный ремонт юк. 5-й этажда отчет только крышадан покрыли летом, все равно так же. Жей буена 5-й этаждан вода. Күрше 39-нчы подъездда берәүдә яшәми, анда торучыларны берничә ел элек башка фатирларга күчергәннәр. Подъезд авария хәлендә дип табылган, арка җимерелә башлаган. Алар кел шул теге 39-нчы подъезд безнең анда тормыйлар бит инде. Вот ул подъездны пока ремонтламыйлар. Сезнең подъездда бер нәрсә эшләмиләр. Ул подъездны беркайчан да ремонтламыйлар, анда инде 8-9 жыл кешеләр яшәми бит. 2016 елда 5 катлы йортның нигезе ныгытылган. Капиталь ремонт үткәрү планлаштырылган, ул шушы фатирларга яңадан күченергә мөмкинлек бирергә тиеш булган. Әмма эшләр әле дә башланмаган. 40-нчы подъездда яшәүчеләргә килгәндә, аларны агымдагы ремонт көтә. Жителям было объяснено, что их подъезд стоит в плане графика периодичности 2020 год, то есть на 2020 год будет выполнен ремонт текущий ремонт личной клетки. Выполнялся у них в 2019 году капитальный ремонт ниже нуля горячего водоснабжения, так как были порывы очень частые, и было решено провести ремонт капитальный именно в подвале. Агымдагы ремонт һәр 5 ел саен үткәрелә. Соңгы тапкыр 2015 елда булды дип аңлаттылар торак эксплуатация участогында. 2017 елда йортта түбә ремонтланган. Түшәм һәм стеналардагы су үзләре шул вакыттан калган дип раслый торакчылар. 2019 елга капиталь ремонт программасы нигезендә йортның проект смета документациясына һәм кайнар су белән тәэмин итүнең йорт эчендәге инженерлык системаларын ремонтлауга 10 миллион 800 мең сум тирәсе акча бүлеп бирелгән. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Депутатлар үзләрен Кыш бабай ролендә сынап карый. Республика президенты җитәкчелегендә түрәләр чыршыдан балаларның теләкләре язылган шарлар алалар. Мәсәлән, Рөстәм Миңнеханов вертолетта кечкенә малай һәм аның сеңлесе белән очты. Ә Минтимер Шәймиев яшүсмергә ноутбук бүләк итәчәк. Чыршыдагы бер теләк Шавылда яшәүче малайдан иде. Галимҗан хыялы язылган открытка Дәүләт Советы депутаты Таһир Хәдиевка туры килгән. Аның белән бергә гаиләне якынлашып килүче бәйрәм белән котларга Ярчалы ветеринария берләшмәсе җитәкчесе Илдар Ногманов та килгән иде. Истәлекле музыкаль инструменттан тыш малайга татлы яңа ел бүләге һәм уенчык машинада бүләк иттеләр. Бик шады Галимҗанга, уланга күңелендә аның менә шушындай яктылык уянды, йөзе яктырып китте. Ә миңа да бик күңелле менә шушындай адым ясау. Әлбәттә, менә шушы яңа елда без һәрберебез мөгъҗиза көтәбез бит инде. Менә ул үзенә күрә балачакның теләге, ул шул мөгъҗизасын тормышка ашты. Теләкләр чыршысы бөтен ил буенча уза торган хәйрия акциясе. Ул «Минем белән хыяллам» проекты ярдәмендә оештырылды. 2014 елдан бирле балалар ел сайын яңа ел бүләкләре ала. Акция хыялларны тормышка ашырырга һәм яңа ел мөгъҗизасына ышанырга ярдәм итә. «Минем белән хыяллам» проекты ятим балаларга керемнәрне яшәү минимумыннан түбән булган гаиләләргә, шулай ук мөмкинлекләре чикле 60 яшьтән өлкән пенсионерларга булыша. Проект кысаларында 2020 елның 29 февраленә кадәр бөтен Россия буенча 2000-гә якын теләкне үтәү планлаштырыла. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Камский коммерческий банк поздравляет с наступающим Новым годом! Специально к приближающимся праздникам Камский коммерческий банк подготовил предновогоднее снижение процентных ставок по ипотечным и потребительским кредитам, а также выгодные предложения по кредитованию бизнеса. Ознакомьтесь с условиями на сайте www.kamkombank.ru. Сеть центров красоты Ларкон. Прически и макияж, мужской маникюр, педикюр, колорирование, ботокс волос, шеллак. Блистайте! Ваш Ларкон. 76-00-11. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.